Һәм инде чираттагы җырымны мин җырлыйм Фәрит абый Мифтахов белән. Бу безнең бергә иҗат иткән җырыбыз «Була белсәң иде кирәкле». Рәхәтләнеп, бәхетле мин диеп, әйтә алам кая булсам да. Бар куәтле сөйгән халкым минем, яшим бит мин Татарстанда. Заяларга әрәм итми әле, гомер дигән олы бүләкне. Туган җиргә халкыбызга була белсәң иде кирәкле. Заяларга әрәм итми әле, гомер дигән олы бүләкне. Туган җиргә, туган халкыбызга була белсәң иде кирәкле. Белсәк иде юлыбызны, якты эзләр генә калдырып. Их, ичмасам, эшләп күрсәтте дип, сөйләсәләр иде сагынып. Заяларга әрәм итми әле, гомер дигән олы бүләкне. Туган җиргә, халкыбызга була белсәң иде кирәкле. Заяларга әрәм итми әле, гомер дигән олы бүләкне. Туган җиргә, туган халкыбызга була белсәң иде кирәкле. Иман нурларына урын җитә бит күңелдә. Барасы бар Ходай юлларына, яшисәләр җирдә бергә. Заяларга әрәм итми әле, гомер дигән олы бүләкне. Туган җиргә, туган халкыбызга була белсәң иде кирәкле. Заяларга әрәм итми әле, гомер дигән олы бүләкне. Туган җиргә, туган халкыбызга була белсәң иде кирәкле. Туган җиргә, туган халкыбызга Була белсәң иде кирәкле. Рәхмәт. Рәхмәт. Сәйдә.